Хәерле тәүлек вакытлары барчагызга да. Сәлам, сәлам. Һәр вакыттагыча безнең студиябызга үзенең үткәненә, бүгенгесенә һәм әлбәттә инде киләчәгенә битараф булмаган дуслар җыелган. Алар дөнья белән бергә тәгәреп баручылар түгел, алар аны тәгәрәтүчеләр. Һәм безгә алар белән сөйләшергә сүз һәрвакыт бар. Әлбәттә, Данил, шуңа күрә сузып тормыйк, башлыйк. Эфирда Яшьләр онлайн. Киттек. Студиябез кунаклары берсе дә татар теле язмышына битараф түгел. Һәм алар инде тапшыруыбызга әзерләнеп килгәннәрдер дип уйлыйм мин. Шулаймы? Яшьләр, сез әзерме бүгенге бер сәгатьлек тапшыруга? Алар әзер. Ә мин э, тәкъдим итәм бүгенге экспертыбызны язучы, җәмәгать эшлеклесе Рабит Батулла. Рабит абыны чакыруыбыз да очраклы гына түгел, дуслар, чөнки бүгенге темабыз безнең күзлекнең менә э, каршында төп тема, ул да булса сленг. Безнең телебезгә төрле яклардан килеп кергән э, ниндидер кайбер кешегә э, таныш булмаган сүзләр. Әмма яшьләр арасында, әлбәттә, инде алар барысы да таныш. Һәм э, бу сүзләр кирәкме безнең телебезгә, юкмы, аларны кулланалармы, юкмы? Э, бу телебезне үсүгә китерерме, я булмаса киресенчә фәкыйрьләтерме? Без бүген барлык сорауларга да җавап таба алырбыз дип ышанабыз. Рабит абый, ничек уйлыйсыз, безнең э, яшьләр арасында шушы сленглар булу, э, яңа төрле сүзләр уйлап табу, ул телебезне менә фәкыйрьләтәме? Нәрсә эшләргә кирәк? Ниндирәк киңәшләр бирердегез аларга? Сезнең карашыгыз? Яшьләрнең русчадан турыдан-туры тәрҗемә итеп куллана торган сүзләре ул сленг түгел. Сленг ул тел эчендә тел. Әйе. Ә тел эчендә тел бары тик бай телдә генә барлыкка килә ала. Инглиз теле, рус телендә, име, һәм татар телендә дә. Димәк, татар теле бай тел? Бик бай тел. Заманында шулай булган. Элеккедән инде 500 еллап бардыр инде безнең татарның сленг, ягъни тел эчендәге телгә. Нәрсә ул тел эчендәге тел? Саф шул телдә сөйләшәләр һәм саф ана телен белгән кеше аңламый аны. Бу сленг дип атала. Менә бу э, яңа бистә теле дип аталган ул заманында. Ә инде менә бу бүгенге көндәге яшьләрнең рустан тәрҗемә итеп кайбер терминнарны куллануы ул телне ярлыландыра, фәкыйрьләндерә. Ә чын сленгтән кайбер сүзләр ана телебезгә әйбәт кенә күчкән. Мәсәлән, сәмән дигән сүз татарның эчке теленнән Теге тел эчендәге телдән бу телгә күчкән сәмән, ягъни акча мәсәл. Акча дигән сүз. Бу бер. Э, ә телне байта рус теленнән яки башка телләрдән кергән сүз татар телен шул чакта байыта, әгәр дә ул сүз татар теле тегермәнендә тартылса. Мәсәлән, э, рус телен баеткан э, татар теле ура сүзе белән, Һәм деньга, тәңгә, алаша, лошадка, име, болар рус телен баеткан. Ә безнең татар сүзе, товарищ татар сүзе, товар ише, ул татар теленнән кергән дә, рус теленең тегермәнендә тартылган да, русныкы булып кереп киткән. Ул аны баеткан. Ә безнең, мәсәлән, без кулланган сүзләр рус татар телен ярлыландыра. Ә баетканга нәрсәләр керә? Мәсәлән, гүрничә, горница. Рус теленнән кергән гүрничә булган ул, горница түгел. Гүрничә телне баета. Чүтеки телне баета, все ж таки. Чүтеки. Чүтеки. Чүтеки алай әйтмәлесең. Бу татарлашкан. Татар теле аны танып булмый. Ягъни ул аны тарткан да үзенә китеп сеңдергән. Менә ризык ничек тәнгә сеңә, шулай сеңә. Ә ризык тәмле булмаса яки зарарлы булса, ул монда сеңми чыгып китә. Сүзләр дә шулай. Финнәр 1917 нче елда, әле Совет Россиянең колониясе булып торган чакта, алар бик корама телдә, корама тел дигән сүз алман теленнән кергән, име рус теленнән бик күп сүзләр бар иде, швед теленнән ыңгышлап тутырылган, финнең үз сүзе хәтта юк иде. 17 елны аерылып чыктылар да, иң беренче итеп хөкүмәт башлыклары телгә канун кертте. Бөтен кергән швед сүзләрен, алман сүзләрен, рус сүзләрен чыгарып ташлагыз, онытылган фин телләрен, э, сүзләрен кайтарыгыз, булмаганнарына урынына уйдырма сүзләр кулланыгыз, уйлап табыгыз. Һәм бу бик нәтиҗә бирде. Бүгенге көндә Финляндиядә яшәүче татарлар бик күп телләр беләләр. Әйтәләр, фин теле иң бай телләрнең берсе Европада диләр. Чөнки алар чистарттылар. Хәтта бөтен дөнья телефон ди, ә финнәр пухәлүн ди. Пухәлүн. Пухәлүн. Бәләкәйдән үк пухәлүн телефон булып үсә. Япон да телефон ди, Кытай да телефон ди. Хәтта алар электричествоны да үзгәртәләр. Менә табасың икән, кереп китә ул. Аны телевидение кертә, газета кертә, һәм телевидение боза да, газета боза да. Менә шулай итеп, менә анда бит язучылар күбрәк уйлап табалар, миңа сөйләүләренә караганда, Пүһәлүне бер язучы уйлап тапкан һәм аңа бүләк алган. Ягъни хөкүмәт, дәүләт дәрәҗәсендә каралган тел. Шуңа күрә алар бүгенге көндә саф финчә сөйләшәләр һәм үзләренең фикерләрен аңлата алалар үзләренчә. Алар алманча да белә, финчә дә белә, русчасын да белә, татарчасын да белә, ләкин саф финчә. Ул французларда да шулай булды. Үз телләрендә шулай Бу пуризм дип атала. Пуристлар, пуританнар беләсез, ул сафлыкны саклый торган кешеләр, име агым. Пуристлар телнең сафлыгын саклый торган кешеләр пуристлар. Пурист булырга кирәк. Әйе. Чүтеки, Рабит, Рабит, хәзер чакырырга кирәктер, чүтеки безнең беренче героебызны, беренче кунагыбызны, ул хәзерге вакытта телевидение һәм радио аша шушы үзенең сүзләрен бәлки кертеп тамашачыларга җиткерүчеләрдән. Әйдә инде аны чакырыйк, Данил. Каршы алыгыз, студиябездә Нур Алиев. Хәерле кичләр, сәлам барыгызга да. Сәлам. Исәнмесез. Бик шатмын барыгызны да күрергә. Нур, синең менә болай торып исәнләшүең, ул үзе бер жест, сленг булып чыгамы? Нәрсәне аңлата бу? Данил, мин сезнең белән бергә, без бергә дигәнне аңлата. Мин сезнең белән без. Йөрәктән сәлам. Әле аның менә мондые бар. Бу дөнья күләмендә кулланыла торган жест. Нур, сиңа шундый соравым бар иде. Син ерактан ук башлыйк әле. Син 90 еллардан Курай радиосында эшләдең, диджей булып, шулай бит? Аннары яшьләргә бик күп дискотекалар оештырдың һәм бик күп бүгенге көннән караганда чүп сүзләр алып кердең татар теленә. Сине бик каты тәнкыйтьләделәр шул сүзләр өчен. Бу тәнкыйтьне ничек кабул иттең? Ну, ул вакытта без яшүсмерләр, әлбәттә, критика ничектер инде ул йөрәккә тигәндер, тимичә калмагандыр. Борчылулар да булгандыр, үпкәләүләр дә бар. Юк, төнлә елаулар булмады ансы. Үпкәләүләр дә булгандыр. Әмма дә ләкин без эчкерсез рәвештә ул вакытта беренче FM ешлыкта сөйләүче татар радиостанциясе. Без ул вакытта эчкерсез рәвештә менә ничек сөйләшә алабыз татар телен яктыртырга, татар телен дөньяга күрсәтергә, татар теленә игътибар бирергә тырыштык. Бу эчкерсез әйберләр, шуңа күрә монда инде елап торыш булмады. Вакыт барыбер узу белән, менә мин нәрсә дип әйтәсем килә, шул ук тәнкыйтьчеләрнең балалары яки оныклары бүгенге көндә татарча сөйләшмиләр. Шуңа күрә менә вакыт бар нәрсәне дә үз урынына куйды. Ә без, Аллага шөкер, татарча сөйләшәбез һәм мин моның белән горурланам. Ну, моңа инде болай да 10-15 ел узып китте. Син инде хәзер динозавр, шулай бит? Менә син яшь яшьләрнең менә 16-17 яшьлек кешеләрнең сөйләшкәннәрен тыңлаганда аңлыйсыңмы аларны? Кайвакыт аңламыйм. Чөнки ул башка татар теле. Мин алай аларча сөйләшмим, бәлки сөйләшмәячәкмен дә беркайчан да. Бу нормаль процесс. Ә менә син тәнкыйтьне ишеткәндә ничегрәк кабул итәсең һәм үз өстеңдә ничек эшлисең? Әлбәттә, телевидение, радиодан эшләүче кешеләр, алар бит инде Тукайны укый башларга кирәк. Тиешләр, алар башларга тиешләр. Әлбәттә, мин дөресен әйтәм, мин Тукайны Тукайның телен өнәп бетермәдем, мин аны беркайчан да аңламадым һәм ничектер үземә ниндидер бер мисал итеп китереп куймадым. Әлбәттә, без ул вакытта татар филологиясе факультетында укыйбыз бит инде, белем алабыз. Мондый тәнкыйть сүзләрне ишеткәннән соң, әлбәттә, үз өстеңдә эшләргә тырышасың. Без Фуат абый Галимуллинны чакырдык. Ул безгә радиога килеп, тел осталыгы дәресләре биреп, лекцияләр биреп китәдер. Без чынлап та эчкерсез рәвештә, без бит шәһәр мәктәбендә, рус мәктәбендә туып үскән, укып чыккан балалар. Әйтик, мәсәлән, әгәр дә мин ул вакытта татарча сөйләшмичә рус мөхитенә кереп киткән булсам да, миңа бәлки беркем дә бер сүз әйтмәгән булыр иде. Ләкин без тырыштык булдыра алганча татарча сөйләшергә һәм аны мөмкин кадәр камилләштерергә, чөнки әгәр дә син радиода, әгәр дә син телевидениедә эшлисең икән, димәк, синең телең дә билгеле бер күләмдә күрсәткеч булырга тиеш. Ярый әле, ярый әле Фуат абый Галимуллин сезнең кебек сөйләшә башламаган. Очрашулардан соң. Ничек уйлыйсың, Нур, Менә шушы яңа сүзләр, алар телебезне баетамы, ярлылатамы? Әгәр дә без Тукай теленнән китеп, хәзер үзебез сүзләр уйлап табып кына сөйләшә башласак, тел бит гомумән үзгәрергә мөмкин. Аның бит инде асылы булырга тиеш. Тукай теле дип, менә мин үзем шәхсән күз алдыма китерәм, Тукай теле ул безнең нигезебез. Без аннан ерак китәргә тиеш түгел, без аңа әйләнеп кайтырга тиеш, без аны һәрберебез укырга тиеш дип уйлыйм. Венера, Менә синең фикерең ничек? Мин бәлки синең белән килешеп тә бетмәмен. Әгәр дә без хәзер Тукай теле белән урамда бер-беребез белән сөйләшә башласак, аның ниндидер сүзләрен алып, без шулай ук бер-беребезне аңламаячакбыз. Ә бүгенге проблемага килгәндә, мин моны төрле яклап карап була. Бер яктан сленг, алынма сүзләр телне баета дип тә әйтергә мөмкин. Мин аның белән килешәм. Икенче яктан, ул телебезне чүпли дип тә әйтәләр бит инде. Мин аның белән дә килешәм. Монда кайсы яктан карап карыйсың? Әйтик, мәсәлән, менә Рабит абый матур мисаллар китереп китте һәм әйтик, рус телләрен татарчалаштырып кулланылган сүзләр безнең телне ярлыландыра дип. Бу Рабит абыйның карашы. Ләкин әйтик, мәсәлән, менә без Курай радиосында эшләгән вакытта кызык өчен шулай ук сүзләр уйлап таба идек. Менә филләнеп йөрү, слоняться итеп йөрү инде, филләнеп йөрү. Ул безгә ул ничектер чыннан та кызыклы булып тоела. Текә, крутой, текә, текә. Ул шулай ук менә шул чордан телгә кереп киткән. Биш куллап каршы текә дигән. Әйе, Рабит абый. Биш куллап каршы. Ул бит хәтәр малайлар. Ә текә малай була алмый. Текә тау булыр. Яр. Яр була һәм багана була текә утыртылган. Инде. Ә инде ул турыдан-туры калька. Менә бусы инде телне боза. Чөнки уйлап тормыйлар, татарда бар микән менә моның сүзгә алмаш. Уйламыйлар, шуңа күрә кереп китә. Әгәр дә уйласалар, яки Фоат Галимуллин кебек кешеләргә мөрәҗәгать иткән булсалар, ул ялгыш китмәс иде. Менә минем колагымны җимерә текә дигән сүз. Беләсезме, ул бит нәрсәләргә китереп чыгарырга мөмкин. Крутой ятса ничек була, шулай дип тәрҗемә иткәндә. Крутой дип тәрҗемә иткәндә. Текә күкәй була. Йомырка. Менә шундый теге парадоксларга барып чыгабыз бит, егетләр. Адәм көлкесенә калабыз бит шулай иттереп. Шуңа күрә бар микән моның менә алыштырыр сүзе дип уйларга кирәк башта. Аннан соң эзләп табарга кирәк. Булмаганда инде яхшы тәрҗемә итәргә кирәк. Рабит абый, без кая мөрәҗәгать итәргә тиеш, каян күрергә тиеш, кемнәр белән аралашырга тиеш? Чөнки безнең бит менә әлифба безгә хәрефләрне өйрәтә. Ә менә сүзләрне, андый сүзлекләр юк бит. Аның өстендә эшләүчеләр бармы? Бәлки сезнең теләгегез юкмы аның өстендә эшләргә? Менә Үзегезнең өч тапкыр, биш фикерләрегез. тапкыр шул өстендә эшләргә дигән сүз яңгырады. Өстендә Нур эшләргә. тарафыннан. Ул сүз бит телне боза. Над чем Ничек дөрес була? работаетадан килеп чыккан да ул бит нәрсә өстендә эшлисез. Мин бер нәрсә өстендә дә эшләмим. Мин язам, Диван иҗат өстендә. итәм. Эшлим мин, име. Ул име под Казанью инде Казан астында дип тәрҗемә итәләр. Казан астында ут бар. Ул ашны пешерә. Яки Казан шәһәренең астында авыл була алмый. Казан астындагы авыл диләр. Казан артындагы авыл бит. Казан арты. Менә бу Артындагы, Тукай теле. ансы, Менә бу иә. инде Тукай теле. Әйе. Казан артындагы авыл. Казан астында була алмый. Мәскәү астында йорты булса, ул метро була. Ә Мәскәү янындагы йорты булса ул, ул татарча була. Ә мин минем менә ничек дөр, ничек итеп дөрес әйтергә тиеш идем? Менә миннән сорыйсыз, хәзер нәрсә өстендә эшлисез? Хәзер идән өстендә басып торам. Әйе, ә Менә мин телнең нәрсә өстендә менталитеты шулай. эшлисез түгел, ә ничек Нә- дөрес була? Нәрсә иҗат Рабит итәсез? абый? Нәрсә Нәрсә язып иҗат- ятасыз? нәрсә Яки анда язып ни- ятасыз? нә- Эшләп ятасыз. Нәрсәләр, Моның турында уйланганыгыз бармы дип уйланганыгыз сорарга бар. тиеш идем мин. Иҗат, иҗат турында сүз Менә бара. хәзер мин Рабит Рабит абый абый, бит шулай әле әйтте дип кон- әйтәчәкмен. Контекст дигән әйбер дә бар. Мин сезнең белән килешәм, текә багана, текә утыртылган багана, анда текә кыя булырга мөмкин, әлбәттә. Ну, менә әйтик, без нинди дә булса миксны яисә нинди дә булса музыкантны радиода тәкъдир иткәндә без шулай кулланадыр. Мин сезгә хәзер бер текә язма тәкъдим итәм. Бу текә язма крутойны бит аңлатмый, Хәтта. әйе. Ул, димәк, сыйфатлы эшләнелгән, ул үзенчәлекле, ул ниндидер безгә татар музыкасына бәлки хәзергә хас булмаган ниндидер бер музыка төре, аның эчтәлеге турында сүз бара. Татар Бар теле тик кабул итми текә дигән сүзне син генә кабул итәсең аны. Ә ни Ул өчен хәтәр малай, хәтәр музыка, хәтәр, хәтәр дигән сүз бөтен әйберне дә үз эченә ала. Менә, Менә янәдән кызыклы сорау әйләнеп кайтып, янәдән әйләнеп кайтып сорыйсым килә. Ә каян белә алабыз без аны, Рабит абый? Менә Татарча ничек дөрес белергә икән? кирәк, шуңа күрә Юк, белергә кирәк. Текә дигән Татарча сүзләрне, белергә генә мәсәлән, менә кирәк. шундый яңа кергән сүзләр күп кулланыла торган, дөрес түгел сүзләрне кертеп, бәлки үзегезнең фикерләрегезне туплап язасыгыз килмиме соң? Терминология комиссиясе эшләми. Шул шул. Сүзлекләр Эшләмәгәнгә күрә инде шул гәп сүзлеге барлыкка килгән. Сүзлекләр фәкыйрь. Сүзлекләрнең күбесе семья, семья, ә нәрсә гаилә дигән сүз юкмыни? Без монда Әмирхан сүзне, Корбанов кулын текә яшьләргә бирик әле. Әйе. Чыннан да, критикадан тәнкыйть сүзеннән башлап җибәрдек әнә. Нур да башлаганда нәрсә икәнен аңлады ул аны бик яхшы. Безнең татар халкы гомумән алганда бик тәнкыйтьләү дигәнне бик ярата ул. Тәнкыйтьли, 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 тик менә тәнкыйтьләүдән ерак китми ул. Бары тик шунда гына кала. Кеше ниндидер үзгәрешләр кертергә, ниндидер яңарыш кертергә тырыша да, бөтен халкы белән өстенә атланалар да тәнкыйтьли башлыйлар. Бу дөрес түгел, бу безнеке түгел. Безнеке нәрсә соң ул? Тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән. Без, безнеке кайда ул? А, шулай ук менә сленг дип әйтик инде теге. Ул да шулай ук бит татар телен ничектер бөтен дөньяга популярлаштыру. Шулай ук, татар теле дөньяда кем белә татар телен, әйтегез әле? Бары тик диаспораларда гына беләләр аны. Шул ук финнар, шул ук Америкада, шул ук Нью-Йоркта мин беләм берничә кешене. Без Татарча беләләр. Сленглар аша татар телен ничек дөньяга чыгара алабыз икән, мин шуны бик аңлап бетермим. Чит сүзләрне кертеп барыбер. Чит сүзләр кертеп? Әлбәттә. Татар теле дөнья күләмгә чыга. Мин моны, нәрсә дип әйтим, кирәк чара дип күрмим. Әмма дә ләкин җырлардамы яки мин хәзер менә соңгы араларда бөтен дөнья музыкантлары белән чыгыш ясыйсың. Юк, чыгыш түгел. Аралашасың. Аралашам да һәм һәм дә бергә җырлар яздырырга менә планлаштырабыз. Һәм әлбәттә, алар татар теленең нәрсә икәнлеген белмиләр. Гадәттә менә бу фикердә торган кешеләр татарча яхшы белмиләр. Шуңа күрә үзләре Начат итеп тегеннән татарча тартып, сөйләде бит. тегеннән тартып, име баетабыз дип уйлыйлар, чүплиләр. Мин бая әйттем инде, тата ана телебезнең тегермәнендә тартылмаса, ул тел, телне чүпли. Тегермәндә тартырга кирәк, ул безнеке булып китә. Бу бөтен телләрдә дә шулай. Рабит абый, икенче яктан бит инде тиеш һәм тиеш түгел дигән әйберләр юк. Тел ул шундый кызыклы төшенчә, ул беркайчан да бер урында басып тормый, басып тормый. Ул һәр көн үзгәрә. Менә без әйтәбез, тел белгечләре бу мәсьәләне өйрәнергә тиешләр. Алар аны өйрәнеп бетергәнче һәм нәтиҗәләр чыгарганчы тел уже үзгәргән була. Шулай бит? Шуңа күрә тел ул нәрсә? Ул бер-берең бер-береңне аңлау чарасы. Бер-береңә нинди дә булса мәгълүмат җиткерү чарасы. Аның төп төп асылы шунда дип уйлыйм мин. Монда җаваплылыкны матбугат чараларына да Рабит абый да әйтте. Йолдыз, сезнең менә журнал аша сез ул турыда уйлыйсызмы, журнал контентын биргәндә? Сез бераз форматын да үзгәрттегез бит. Хәзер анда алма сүзләр җитәрлек. Әйе, менә шул журнал белән дә бәйләп әйтәм, аннары Рабит абыйның әйткән сүзенә дә тегермән дибез без, әйе бит, тегермәндә тортылырга тиеш. Ну, ул тегермән, ул нәрсә, бер ел эчендә каян тегермән булсын инде ул? Ул менә, мәсәлән, Нур абыйлар кертеп җибәрделәр шул текә дигән сүзне. Безнең буынга килеп җитте ул кәттә диеп. Кәттә дип, әйе, андый сүз дә бар. Кәттә булып. Киләчәктә бер ун елдан. Менә алар кәттә дип әйтсәләр, бәлки мин аларны аңламаган да булыр идем. Менә 15 ел, ә вакыт һәм тел никадәрле үзгәргән. Зур, бөек дигән сүз кәттә. Бер ун елдан ул кәттә бәлки хәтәргә әйләнер. Ул тегермән бит ул менә, ну, белмим, бер көнлек эш түгел, аны кемдер утырып, анда кая әйләндерим әле безнең татарчарак булсын әле дип утырмый. Менә уйдырма сүзләр кирәк, уйдырма сүзләр кирәк. Ләкин ул уйдырма сүзләр бары тик татар ана, ана теленең кануннары нигезендә булырга тиеш. Безгә хәзер шул динән караганда тамгалар бик күп бит, әйме? Анда сар дигән сүз бар. Каен сар, каен күп булган җир. И тамгасар булып компьютер. Мин тамгасар дип компьютерга тамгасар дип әйттерер идем. Яки калькуляторны. Санагыч түгел, санак. Көрәк, анда безнең бар бит әкләр инде. Көрәкләр, сәнәкләр, әк кушымчасында, ул бик борынгы сүзләр име. Шуңа күрә санак, санаучы булырга мөмкин. Рабит абый, мондый тәкъдимнәр бит инде булды. Мәсәлән, Сәләт яшьләре компьютерны санак диделәр. Мониторны күрәк диделәр. Санак ул калькулятор, ә компьютер тамгасы. Мониторны күрәк диделәр. Мин аларга әйтәм, бәлки инде хәзер планшетларны, айпадларны сыйпак дип әйтергә кирәктер ул яктан чыгып. Аның кайсы керә, кайсы кермәс. Көлкегә хәтле җитергә мөмкин ул яктан караганда. Әлбәттә. Әмма аларның ул кереп китмәде һәм бер генә кеше беркайчан да үзгәртә алмый бу процессны. Шуңа күрә мин бая тәкъдимемә килеп җитә алмыйм. Бер булырга тиеш, ярый хөкүмәт уйламый ди, ярый культура министрлыгы уйламый ди, матбугат министры уйламый ди, белем бирү теге мәгариф системасы уйламый ди. Әйдәгез алайса бер оешма оештырыйк. Һәм аның матбугатын булдырыйк. Матбугат булдырыйк та, ул бер генә бит булырга мөмкин һәм бөтен журналларга таратабыз. Бу сүзне шушылай дип әйтәбез, бу сүзне. Миңа калса бу утопия, чөнки әйтик, мәсәлән, менә Алмаз Курбанов үзенчә сөйләшә, мин үземчә сөйләшәм. Менә Данил әйтеп китте, iPadны нәрсә дип әйттең? Сыйпак. Сыйпак. Мин аны мендәр дип әйтәм. Менә миңа алай җайлы. Мин аны мин үз танышларым белән мендәреңә алдыңмы, мендәргә төшереп ал әле дигәндә, алар мине аңлыйлар, мин аларны аңлыйм. Мин Данилны бәлки аңламаган да булыр идем. Шуңа күрә монда ниндидер кануннар ясап кую, миңа калса, бу дөрес әйбер түгел. Иң кызыгы шунда, безне бәлки яшьләрнең күбесе карамас та, ишетмәс тә, әмма аларның телләре барыбер ничектер алга үсә, үзгәрә. Һәм мин бүген сүз бирәсем килә хәзер, әлеге студиядә бәлки иң яшь кешедер, ул Искәндәр. Искәндәр, сез син аңлыйсыңмы безнең монда нәрсә турында сөйләшкәнебезне? Әйе, аңлыйм. Но менә яшь кеше буларак әйтәм, нинди оешма төзү, ниндидер сүзлекләр, менә Венера әйтте, сүзлекләр төзү турында. Минемчә, ул, ну, бер нәрсәгә дә кирәк түгел әйбер. Яшьләр арасында туарга тиеш ул, менә яңа тел. Менә шул ук бөке сүзе, мен белмим, минем колакны кисми ул. Минем колакны да кисми. Чөнки ул инде урнашкан. Сәләттә әйдаман дигән сүз чыкты. Җәүдәт абый ничектер әйткән иде, әйдаман булгач, әйдавуман да була инде ул дип. Ну, инглиз теленнән кергән бит инде, инглиз теле белән татар теле кушылып. Ә хәзер ничектер инде күпме ел үткән, аны менә мин татар сүзе итеп хис итәм. Белмим, минемчә, Шул ук чүп сүзләргә әверелмиме соң? Менә кирәкле сүзләр белән бергә чүп сүзләр дә, Рабит абый әйткән кебек, бик күп чүп сүзләр дә керә бит. Менә шуның өчен ниндидер киңәш буларакмы, бәлки ул ниндидер бер газетта чыгарга тиештер. Шуның турында сүз бара иде. Сүзлек булса, бәлки аны укырлар да иде, Искәндәр, ничек уйлыйсың? Менә укыр идеңме сиңа сүзлек чыгарсалар безнең хәзер? Яшьләр инде кызык буларак та. Юк инде. Берәү дә сүзлеккә карап сөйләшми. Кая күргәнегез бар, яшьләрнең менә шулай сүзлек белән утырган. Әле анда сленг сүзләрне эзләп. Юк, ул яшьләр арасында менә туарга тиеш, популярлашырга тиеш. Мин менә шулай дип уйлыйм. Эльвира Хадиева, шагыйрә, микрофонны инде күптәннән көтеп алды. Сугышып алды. Сүзлек дигәннән, сүзлек укучыны мин бер генә кешене беләм бүгенге көндә чынлап укып утыручыны сүзлекне. Шул шуңа күрә яшьләр инде сүзлек укыр укып утырыр дип ышанмыйм, чөнки сүзлек түгел, китаплар да укымыйлар әле. Кирәк ул, кирәк. Ихтыяҗы булганы укый. Әйе, менә әгәр эш эш барышында сүзне сүзлекне ачып карыйсың инде кирәк әйберләрне үзеңә аласың. Аннары мин тагын менә мондый бер бүленешне әйтеп үтәсем килә. Менә бу без неологизм белән сленгны бутыйбыз ахрысы менә хәзерге вакытта. Чөнки Робит абый әйткән әйберләр ул неологизмнар. Аларны чынлап та менә эшләп, бетереп, телгә кертеп җибәрергә кирәк. Ә сленглар, мәсәлән, шул ук сыйпак белән мендәр, алар чынлап та сленг, чөнки алар аерым бер төркемдә генә аңлашылалар. Шул ук вакытта жаргоннарны да бутарга ярамый. Сленг белән жаргоннарны. Шуңа күрә теге әйдәгез башта менә шуны бүлеп куйыйк әле, неологизм турында сөйләшәбезме без, әллә инде сленг турындамы? Студиябездә атмосфера кызганнан кыза бара, Данил, нәкъ шушы мизгелдә бераз гына туктап, суынып алырга киңәш итәм. Чөнки бүген безнең Чиләбедән кунагыбыз бар, ул Оксана Ильюп. Белмәүчеләр өчен кыскача гына мәгълүмат. Интернетта аны күрүчеләр бармы гомумән, дуслар? Бар. Ул 2 миллионнан артык караучылар икән аның. Һәм ни өчен икән, хәзер бергәләшеп күрербез. Каршы алыгыз, Оксана Ильюп. Бер генә мөмкинчелек бир миңа, күзләреңә синең карарга. Бир миңа бары бер мөмкинчелек, аңларсың син шул чак барында. Җибәрмәмен сине бер кайда да. Бирмәмен мин сине беркемгә. Бер генә мөмкинчелек бир миңа. Булырбыз гел бергә, гел бергә. Күзләремдә минем язылган бит, ничек сине яратулары. Син минем иң якты өметләрем, хыялларым, минем уйларым. безгә кушылсаң, рәхим ит. Сәлам, сәлам. Ниһаять, без аның үзен дә күрәбез. Гадәттә э, интернет аша гына күргән бар иде минем. Синең, Данил? Мин дә күргән бар иде, аптырый идем, ничек инде шулай итеп. Профессиональ җырчы да түгелсең, шулай бит, әмма э, профессиональ съемка да юк. Профессиональ съемка да юк, әмма э, аның роликлары шул хәтле күп карау җыя, кайберләре кырыгышар, иллешәр мең җыя. Барлыгы бергә 2 миллион ярым икән. Менә телебезне популярлаштыруда нинди саллы өлешен кертә бүгенге кунагыбыз. Алкышлар аңа тагын бер мәртәбә. Оксана, ә менә син үзең сөйләшкән вакытта сленгларны күп кулланасыңмы? Иң еш куллана торган сүзләрең синең бармы андыйлар? Исмаил беләдер инде синең белән күбрәк аралашучы кеше. Э, безнең бит инде татар теле әдәби телдән башка бар, аннары э, диалекталь сүзләр бик күп. Мин үзем Башкортстанда туып э, үскәнмен һәм Безнең сөйләшү Казан сөйләшүеннән бик нык аерыла. Вот, шуның өчен җырларымда да кайчак башка сүзләр китә, әдәби булмаган сүзләр. Шуның өчен бәлки алар да сленг дип аталадыр. Рабит абыйның әле җырга кагылышлы комментарийлары да бар. Менә әле теге теге диалект дигән мәсьәлә. Диалект Фәкыйрьләндерми телне. Киресенчә, без диалектлардан байыйбыз, аларны кулланырга кирәк. Ул керәшенме, мишәрме, ул башкортмы, типтәрме, ул баета, ныклап баета. Инде сүз мәсьәләсенә килгәндә, минем монда кечкенә генә бер тәкъдимем бар. Менә кая белән кайданы без бутыйбыз кайсында. Кайда булса где, кая булса куда. Бер кайда да җибәрмим түгел, бер кая да җибәрмим. Булса матуррак та була. Аннан соң мөмкинчелек дип сөйлибез инде хәзер инде, аның язучысы да, артисты да сөйли башлады. Мөмкинлек. Мөмкинлек ул возможность, ул шул ук җиткән мөмкинчелек булса нәрсә була? Менә шушындый э, бар теге бик үк дөрес булмаган, ләкин инде кереп бара халыкка. Нишләтәсең? Тартып чыгарып булмый. Мәсәлән, лаеклы дип сөйләр. Лаек. Бу эшкә ул лаек. Лаеклы булса ничек була? Менә шушындый әйберләр бар. Боларның э, барысы да яшьләргә э, кагылмый бит, Рабит абый. Болар гомумән телебезнең дөрес кулланмавы. Ә яшьләр, аларның бит бөтенләй башка теле бар. Лаеклы ул аның башка мәгънәсе бар. Күп лайклар җыйган кеше лаеклы. Ну, син инде ансын э, аклый аласың, әлбәттә. Җәмәгать, Без бик тирәнгә киттек ахрысы. Кайтыйк дигән. Ничек? Сай гына йөрергә дип килгән идем. Ничек дөрес әйтергә, ничек юк. Минемчә менә э, сөйләшсен. Э, кор э, хәзер. Нинди сүз турында әйткән идек әле? Җырда дөрес түгел. Кая белән кайда? Ну, менә кая белән кайда. Күп кеше белми бит инде аның аермасын. Хәзер беләләр, безнең тапшыруны караучылар инде белә. Хәзер беләләр, әйе, ә аңа кадәр белмиләр иде. Нишләп белмәсеннәр? Син белмәгәч тә бөтен дөнья белми. Ләкин моны белү зарур дип тә исәпләргә була. Аны белү зарур, чыннан да ул. Менә мөмкинлек белән мөмкинчелекне менә ансын күп кеше белми. Белә, беләләр бит хәзер. Менә ансын әйтә алам. Телевидение эшләсен. Чыннан да, бәхәстә дөреслек уяна диләр һәм гомумән без юкка гына бирегә эксперт итеп Рабит абый Батулланы чакырмадык, чөнки үзебезгә дә бик кызыклы. Менә күпме сүзләр бар бит. Аларга, аларның дөресен Рабит абыйдан ишетеп без әйтә алабыз. Юк, менә мин дөрес әйтәм. Рабит абый үзе шулай дип әйтте дип, Оксана кайтып әйтергә мөмкин Мин Чиләбегә Рабит абыйга мисал бер өчен. тәкъдим генә ясыйсым килә. Менә шушы әйберләрне электрон версиядә iPad, iPhone'нар өчен махсус приложениеләр э, эшли алса, Рабит абый акча ягыннан да э, байырый һәм э, яшьләргә дә бу бик зур э, һәм кирәкле инструмент булыр иде. 75 яшькә хәтле байый алмаган кеше байый алмый. Рабит абый, яшьләр арасында да телгә битараф булмаган Бар, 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 Кызлар, шөкер. егетләр җитәрлек. Бик күп. Безнең Аллага чираттагы кунагыбыз да нәкъ менә шундыйлардан. Динара Миникаева, әйдәгез каршы алыйк әле аны. Исәнмесез. Динара КФУда чыгып килүче Дәлфәнүн э, газетасы баш мөхәррире белүемчә, шулай бит? Әйе. Белеме буенча филолог. Шулай. Динара, Дарелфөнүн дигәч, яшьләр аңлыймы бу сүзне, юкмы? Нинди газета бу? Безнең Әллә сленгмы? Университет дигән сүз. Дөрес. Яшь буларак мин аңлыйм. Әйе, менә Рабит абый әйтте инде, без Дарелфөнүн дигән газетаны чыгарабыз Казан федераль университетында. Алла бирса инде аңа 2 ел була. Менә Дарелфөнүн дигән исемдә чыгып килә башлавына. Дөресен генә әйткәндә, чыга башлаган мәлдә бик күп сораулар булды. Ни өчен сез газетагызга мондый исем бирдегез, башка җиңелрәк исем әйтеп булмадымы дип. Хәтта редакция яныннан үткәндә бездән кереп сорыйлар да, тиз-тиз генә я куен дәфтәренә язалар, я булмаса телефонга беркетеп куялар тәрҗемәсен инде. Универ дип. Әйе, университет дип инде. Без аны фәннәр дөньясы Универ диләр хәзер. Универ да диләр инде, әйе. Без аны фәннәр дөньясы дип тә әйтәбез, белем йорты дип тә тәрҗемә итәбез. Ну, университет дип күп очракта йөри инде. Э, яшьләргә менә э, ничектер җиткерәсе килде. Университет дигән сүзнең дә татарчасы бар икәнен аңлатырга тырыштык, чөнки без бит инде анда университет тормышын яктыртабыз. Дарелфөнүнебез тормышын яктыртабыз. Ә Татфакның Татфакның э, коридорларында яшьләр нинди телдә сөйләшә? Әдәби телдәме? Кызганычка каршы, анда да төрле хәлләрне күрергә була. Һәрвакыт әдәби телдә түгел, хәтта мондый тат, теге яшьләр арасында булган дип әйтим мин инде, гади татар телендә сөйләшүчеләрне дә ишетмәскә мөмкин. Гафу итегез, мин беренче тапкыр ишетәм менә бу сүзне. Бу татар сүземе или гарәп сүземе ул? Гарәп сүзе. Димәк, ул татар сүзе түгел. Әлеге дә баягы без бер сүзне, э, бер э, читтән кергән сүзне, әйтик, инглиз теленнән кергән сүзне алмаштырабыз. Э, гарәптән ярый. Гарәп, гарәп, гарәп теле белән. Ул бит алар барысы икесе дә бер түгелме соң? Инглиз теле, гарәп теле. Менә миңа бераз как раз менә бу тегермән мәсьәләсенә килгәндә, гарәп һәм фарсы телләрен тегермән аша үткәрү җиңелрәк урыс теленә караганда. Дөрес. Аннан соң ул инкыйлабка хәтле, 30 елларга хәтле бик актив кулланылган татарның һәр кешесе аңлаган сүз, ул дәрел, ул йорт дигән сүз, фөнүн фән дигән сүз. Ул ягъни югары уку йорты мәгънәсендә кулланылган. Әйдәгез университетны фән сар дибез, фәннәр сарае. Иң кызыгы шул, э, без монда уйлап чыгарып кына, ул беркая да китмәячәк ул сүз. Дарелфөнүн дигән сүз ул бер символ шикелле генә күзаллыйм мин аны, шулай бит? Ул шул газетның символы, менә Дарелфөнүн булмаса, әле без ул турыда сөйләшмәгән дә булыр идек. Менә сөйләштек, реклама ясадык сезнең газетага. Ул бер символ һәм гыйлем мәгънәсе. Әйе, менә мин сорау бирәсе килә Рөстәмгә. Рөстәм Идел журналының баш мөхәррире. Идел журналын үзгәртәсегез килмиме? Кеше аңламас бер сүзгә. Юк, Идел сүзенә беркайчан да тиеп булмый, чөнки ул татарның бик матур һәм үз сүзе. Идел елгасы инде безнең ничә гасырлар буе берләштереп килгән, Идел йорт дигән. Шуңа күрә бу тәкъдим миңа бөтенләй ошамый һәм кирәкми дә инде. Ә инде мәсәлән монда теге э, яңа сүзләр дигәндә инде. Менә бу Идел яшьләр журналы бит инде. Менә мин баш мөхәррир буларак, үзем прозаик буларак инде һәрвакытта да яшьләрдән килгән әсәрләрдән көтәм менә шундый яңа сүзләрне. Бөтенләй яшьләр сөйләшә бит әле. Сагынып көтәсеңме? Ә? Куркыпмы, сагыныпмы, куркыпмы? Кызыксынып көтәм, булмас микән? Мәсәлән, Мәгъдиевның әсәрендә бар бит теге караклар жаргоны. Бик кызык бит, ничек алар сөйләшәләр теге багананы, бар бит инде кызыклы. Ләкин безнең килгән әсәрләр арасында чыннан ни кызганыч дип әйтим инде, яшьләр сөйләшкәндә чын әдәби телдә сөйләшә. Ул бер яктан әйбәт, ләкин диалогларда булса да ярый. Бәлки алар Рабит абыйлардан куркып, Куркалардыр, бу әйе. сүзләрне Э, Бу кертмиләр. сүзне язсам, мине барыбер анда э, мөхәррир үткәрмәячәк, моны бастырмаячак. Әйе, шуңа күрә без яшьләрнең андый сүзләренә без беркайчан да каршы булырга тиеш түгел. Ләкин шул вакытта, мәсәлән, э, аларга алар белән аларны гына биеклек итеп карарга тиеш түгел. Мәсәлән, ул бездә генә түгел, гомумән, русларны алсагыз, мәсәлән, мин рус матбугаты белән танышып барам бит инде, бөтенегез дә инде анда журналларны, хәтта иң милләтчел, шовинистик журналларны алсагыз, газетларны, анда Әйтәм, Владивостоктан яза бер галимнәр анда. Безнең бетте рус теле. Яшьләр без белмәгән телдә сөйләшә, кытай теленә охшаган ниндидер телдә сөйләшә дип алар язалар. Калининградтан бер галим яза. Яшьләр ниндидер телдә сөйләшә, рус телендә түгел инде. Әллә инглиз, әллә ни шунда кушылма дип. Ул бездә генә түгел. Бөтен дөньяда бара шундый сүзләрнең, яшьләрнең яңа сүзләр кертүе. Ләкин шул вакытта менә монда яшь студент әйтте бит инде. Ничек булса шулай булсын, алай түгел. Бер үрнәк булырга тиеш. Менә без э, журнал редакторы шундый әсәрләрне эшкәртеп утырасың бит инде. Ләкин бер ниндидер бер үрнәк булырга тиеш бит инде. Теге мин аны гына файдаланырга дип әйтмим. Ләкин менә Тукайлар Эталон. Безнең, әйе, саф татар телен өчен көрәшкәннәр бит инде, Тукайлар, Дәрдемәтләр керткәннәр бит инде. Менә без аны Тукайны бик яратмыйм, өнәп бетермим дисәгез дә инде. Юк, мин Тукайны өнәп бетермим Юк, дип әйтмәдем. телен дип Мин әйтәм аның инде. телен аңламыйм э, һәм аның телендә мин бүгенге көндә сөйләшә алмаячакмын. Ләкин ул безнең, мәсәлән, э, каякта бер газета бер төрле яза, бер журнал бер төрле яза. Ниндидер бер э, теге югары бер күп кеше яшә торган телдә, үзен үзе хөрмәт иткән телдә ниндидер бер үрнәк булырга тиеш. Чөнки Ул үрнәк Идел журналы дип әйтәсең килә. Сез аңладыгыз. Идел журналы. Юк, безнең монда берсеннән берсеннән берсе революцион фикерләр яңгырый. Берсе әйтә Тукайны өнәмим ди. Э, Тагын бер тапкыр әйтәм. Аңламыйм дим, гафу, гафу, Тукайны аңламыйм, укымыйм ди берсе. Аңламыйм дигән сүз өнәмим дип аңлашыла инде миңа. Икенче бер кеше әдәби журнал редакторы әйтә, миңа сленглар алып килсеннәр иде күбрәк дип әйтә. Сагындык дип әйтә. Но алар шаблонга туры килсен иде ди. Юк, без менә Шаблонга үзе хәзер туры китерәчәк. э, сленг турында сөйләшәбез дип җыелдык та, ә бит күбрәк шул әдәби тел турында сөйләшәбез, телнең чисталыгы турында сөйләшәбез. Әйе. Сленг нәрсә ул? Яшьләр сленгы турында түгел, әйме? Сленг нәрсә ул? Ул безне өлкәннәр аңламасын өчен, әй бит ниндидер Уйлап чыгарылган. Уйлап чыгарылган түгел, Кашу- шул ук кашу телдән теле. алынган сүзләр ул. Мәсәлән, шнурки. Шнурки, ну, родители, ягъни әти-әниләр, әйме? Ну, ул шул ук телдән алына. Ә аның шул ук телдән Мәгънәләре алынсын төрле. өчен халкы гел шул телдә сөйләшергә тиеш. Ягъни балалары да, өлкәннәре дә, яшьләре дә һәм шул ук өлкәннәр аңламасын өчен без шул телдә сөйләшкәндә э, без менә шушы э, сленгны кулланабыз. Андый әйбер бар татарда, ул Актанышта бар. Шәһәрдә ул юк дәрәҗәсендә. Яшьләрдәме? Әйе. Актанышта. Актанышта. Менә Рөстәм әйтте миңа андый әсәрләр килми дип. Миңа килә. Аллага шөкер. Безнең Актаныш балалары менә шул татарча сленгта Шнурки в сөйләшәләр. стакане дип язып җибәрәләр сезгә, Юк, әйме? юк, юк, юк. Рус алынмалары түгел. Алар шул ук татар сүзләрен кулланалар. Без аңламыйбыз. Нәрсә аңлата бу Бәлки сүз ул дип. диалекттыр. Менә мин сезгә Юк. хәзер э, яңа бистә теле дигән тел бар. Ул сленг, ул тел эчендәге тел. Ул хәзер үлеп беткәндер инде, берничә кеше аңлый торгандыр. Аларны мин күрдем, язып алдым, сүзлеген дә чыгардым һәм э, берничә хикәя дә язып алдым шул телдә. Ул саф татар телендә, ләкин берәү дә аңламый. Бу нәкъ каракларның кешеләр хәтта әти-әнисе ике карак э, чәй эчеп утырганда өйдә аңламасын өчен э, э, шул телдә сөйләшәләр. Ул саф татар теле, ләкин аңлашылмый. Жаргон түгел, Э, сленг. Жаргон түгел. Бу 1552 елда э, Казан җыгылганнан соң э, руслар бөтенесе дә татарча белә ул вакытта. Шуңа күрә яшерен эшләрне аңламасын өчен яңа тел тел эшләре- тел барлыкка килә. Кем аны шулай эшләгәндер, ләкин ул бик мөкәммәл тел барлыкка килгән. Мәсәлән, э, полицейский анда бит ни э, Җан Тимер, э, башкалар име. Э, э, Мәсәлән, ул тел караклар теленә әверелеп киткән яңа бистәдә. Ул телдә сөйләшкән кешеләрне мин күргәнем бар. Рәхәтләнеп сөйләшеп утыра, бер нәрсә аңламыйсың. Бер хикәя бирәм. Э, Кайтып киләм төнлә, каршыга рәтче очрады. Чаппактың акып түбән. Кәнкәйде җәбенә кердем, пәнҗиккә юк иде, текесен алдында та икенче көнне кеше үтергән дип сөйләп йөрделәр. Менә нәрсә аңладыгыз? Бер нәрсә дә аңламадыгыз. Бөтенесе дә татарча. Кемдер кемнедер үтергән. Әйе, э, кайтып киләм, каршыга бер бандит очрады, тегеңә пычак белән эченә кердем, ул җыгылды, кесәсенә кергән идем, бер тиен акчасы да юк, э, сәгатен алдым да качтым. Текесен алдатай. Менә кеше үтерү турында сүз сүз бара. Мәсәлән, анда бит ни, м, ике карак сөйләшеп утыра, әнисе аңламый чәй куеп йөри. Э, Рәткә чыктымы? Чыктым рәткә, алып кайттыңмы? Ике куян. Әни бер нәрсә аңламый. О, Ике капчык агын урлаган бу. Ике куян, куян. Менә күтәреп җөргән ап-ак ак он. Менә ул аның сурәтле Ике теле. колагы бар. Ике куян. Димәк, Рәт дигән сленглар сүз булган һәм караклык дигән булачак. сүз. Рәтче карак дигән Рабит сүз. абый. Ә? Димәк, сленглар булган һәм Булган, булачак. әле ул менә мин аны чыгардым бу ниләрне, ләкин ул бик аз алып калдым. Аны кызганыч ки, э, тулысы белән язып алып калып булмады. Рабит абый, сез Динара. ул вакыттагы сленгларга шул хәтле яратып, сагынып сөйлисез. Ә бүгенге сленгларга ниндидер сезнең теге нәфрәт дәрәҗәсендә барып җитә шикелле. Бәлки Кайберләренә без дә шулай нәфрәтем бар. сөйләрбез. да, Кайберләренә Камилә? нәфрәтем Ә бар. нигә алай? Ул вакытта һәм хәзер Аермасын- Әйе, аермасы ни? Аермасы телне пычрата бүген менә бүгенге. Мин сезгә әйттем, т- безнең тел телнең канунына буйсынмаса, ул э, телне пычрата ул сездә. Рабит абый, аннан соң безнең халыкта беләсезме тагын нәрсә бар? Э, Ерактагыга сокланып карау. Бәлки менә ул еракта калган әйберләр булгач, сез аны сагынып, Романтикасы бар. Әйе, романтикасы бар, сокланып Тарихи. карыйсыздыр. Ә бүгенге тел сез аны көндә метрода ишетәсез, э, транспортта ишетәсез, Әйе. кибеттә ишетәсез. Бәлки аның э, шунлыктан тәме югаладыр. Ул вакытта да Сезнең бит өчен ул бәлки ул караклар тәмле арасында түгелдер. булган. Сезнең мисал ул бит криминалдан алынган Әйе. мисал булып чыга. Бар кешеләр Аны дә бит инде түгел. шулай ук Мин ничектер бит аңа сокланып сөйләмим, ә тел барлыкка Ба- килгән. Сез аңа Барлыгын сокланып әйтәсез. сөйлисез. Сез хәтта китап итеп чыгарган аны. Рабит Динара, абый, ну бит әгәр дә әгәр дә ки э, менә шул сленг сакланып калса, хәтта бүгенге көнгә кадәр э, соф татар теле, Габдулла Тукаебыз теле ул бит сакламаган булыр иде, мәсәлән. Э, Бу татар теленең деформациясе. Юк, деформация түгел. Бу- Сленгның бер үзенчәлеге бар, ул гел үзгәрүчән. Ул былай мәңгелеккә кала торган э, тел һәм сүзләр түгел ул. Онытыла торган. Шуңа күрә без бер, бер сүзен дә аңламадык. Һәм э, сленг Рабит яки абый. жаргон ул э, билгеле төркем эчендә бер идея белән э, җыелган бер э, Һәр төркемнең теле һөнәрнең була. үзенең жаргоны бар. Әлбәттә. Мәсәлән, Иң компьютер көчле, иң көчле сленг әлбәттә бу рәтчеләрдә була, ягъни шул карак каракларда. Ә безнең очракта э, Сленг түгел, анда жаргоннар. анда әйе. Чөнки Сленг менә та баштан ка- карасак, менә каян килеп чыккан соң ул вообще безнең сленг? Вообще. Вообще. Вообще, каян килеп чыккан бу? Гомумән, гомумән каян килеп чыккан? Менә татар шартларында э, яңа буын үсеп чи- үскән. Алар үзләрен татар дип саный, ләкин Безнең бит татар мәдәнияте, ул бит авыл мәдәнияте күпчелек. Һәм телебездә Чөнки шунда Тукай теле, сакланыла ул. Шунда Тукай теле дә ул шәһәр теле түгел. Бәлки минем белән килешмәс, ләкин ул шәһәр теле түгел. Шәһәр теле безнең инкыйлаб, инкыйлабка хәтле булган һәм бу яңа э, Казан ләһҗәсенә бик күп кеше каршы булган ул. Анда берничә тапкыр җыелыш мәҗлес булган. Э, татар әдәби телен ясыйбызмы, ясамыйбыз? Чөнки без татар телен ясасак, без гомуми төрки дөньядан кубабыз. Һәм аңа күпчелек каршы чыкты, ләкин барыбер бу кабул ителде, бәлки ул шул коммунистларның хакимияткә килүе белән бәйледер. Шуңа күрә нәрсәдер көтәргә, нәрсәдер менә шәһәр мәдәниятендә ниндидер бер супер тел барлыкка килүен көтәргә, минемчә, дөрес түгел. Әмма кул болгау да дөрес түгел бит, Исмаил. Ә кем кул болгый? Менә гәп сүзлек барлыкка килде бит әле. Альберт, син ничә тел Гәп сүзлек беләсең? турында без әле сөйләшербез. Мин үзем 6 телдә сөйләшәм. Нинди телләрдә? Русча, татарча, гарәпчә, инглизчә, фарсы һәм төрекчә. Төрекчә. Менә, әйе, монда кул чабырга кирәк тә, чыннан да. Монда бер фикер ошады, һәр нәрсәнең үзенең урыны вакыты Әлбәттә, әлбәттә. Ул чыннан да менә мин мәсәлән дусларым белән аралашканда бер телдә сөйләшәм. Шулай. Әти-әни белән икенче телдә сөйләшәм. Авылга кайткач авылча сөйләшәсең. Эшлекле өченче төрле, авылда дүртенче төрле сөйләшәсең. Шуңа күрә Ул бит инде безнең бит яшьләр шулай сөйләшүен хупларга гына кирәк. Алар бит русча сөйләшми, ә татарча Әйе, ниндидер бер татарча кызыклы сөйләшәләр. Монда ул сленг кулланамы, жаргон кулланамы, иң мөһиме аның базасы, нигезе татар теле булырга тиеш. Ә Ә татар теле эчендә һәрбер кешенең үзендә Аның берничә татар теле булырга мөмкин. Әйтик, профессиональ татар теле. Ә базасын каян алырга тиеш соң без аның? Беләсезме? Тормыштан гына булу бит һәр кешенең Иң беренче үзенең гаиләдән тормышы. дип уйлыйм мин. Иң беренче гаиләдән. Иң беренче нигез салына гаиләдә. Гаиләдә каяндыр алырга тиеш бит. Менә мин Тукай теле дип уйлый идем. Фән әһелләре телне саклап кала алмадылар, ансы факт бүгенге көндә. Руханиләр бүгенге көндә телне саклап кала алмаячаклар. Хәтта авылда бүгенге көндә телне саклап кала алмаячак, чөнки менә авылга кайтасың, авыл э, авылда э, яшүсмерләр вата җимерә русча сөйләшергә Авылына тырышалар. карап инде. Әйе, шуңа күрә миңа калса, бүгенге көндә телне саклап кала ала иң беренче нәүбәттә журналист, икенче нәүбәттә язучы. Менә шушы ике Телләре яхшы булса. Телләре яхшы булса, әлбәттә. Ә минемчә, ул татар телле мохитләр, гаилә ул бер мохит, Дуслар аерым мохит. Килешәм, әлбәттә. Фән өлкәсе аерым мохит. Һәр мохиткә карата үз шундый Интернет аерым тел мохит. астында булган э, шундый сленглар, гәп Ә миңа сүзләре калса, барлыкка килә. интернет бүгенге көндә иң йогынтылы мохит ул. Иң йогынтылы һәм иң зур ул чынлап та э, югары технологияләр мохите ул. Мәсәлән, убить, убить маму дип сөйләшәләр. Баксаң, ул материнская платаның эштән чыгуы икән. Убить маму. Анаңны үтерим. Һәм, һәм интернет әле ул сөйләшүгә генә түгел, анда бит без күбрәк язабыз. Албан теле бар бит анда. Э, Язылуга да э, бик күп э, йогынты ясый. Әйтик, мәсәлән, менә мин сәлам дигән сүзне сылымы дип кенә куям. Сылымы. Ул, ул уңайлы. Ул Интернет җайлы. дигәннән, э, без э, интернетта яшьләр арасында популяр булган социаль челтәрләрнең берсендә кызыклы бер сораштыру оештырган идек. Һәм шуның белән танышырга тәкъдим итәм хәзер экраннарыбызга карап. Яшьләр сленгы телебезне нишләтә дигән сорау бирдек без. Э, Баета дип җавап бирде 21%, 22. Э, Чүпли дип җавап бирде 45%. Бер нишләтми дип җавап бирде 28%. Менә шушындыйрак Ә башка җаваплар 5%. Алар арасында, алар арасында ничә җавап бирәм. процент сленг турында ишеткәне бар микән? Алар арасында. Бу социаль челтәрдә э, яшьләр арасында, миңа калса, аны ишеткән генә түгел, аны барысы да кулланадыр да. Ну, минемчә, байта һәм чүпли ул бер графа булырга тиеш. Байта һәм чүпли? Әй, Ул бер үк вакытта барлык байта да, бер үк вакытта чүпли дә. Кайсы яссылыктан карыйсың? Бер бер э, мөхиттә караганда ул аны әлбәттә баета, икенче түгәрәктән караганда ул аны чүпли. Бу очракта инде башка җавап дигәнгә туры килә бу, бу җавап. Баетучылар дигәннән, Исмаил, син үзең дә бит баетучылар рәтеннән, чөнки белүемчә, э, берничә ел элек, син төгәлрәге кайсы елны икән үзең әйтерсең, э, Ильяз Гафаров белән сез бергәләшеп күп кенә яшьләр арасында популярләшеп киткән гәп сүзлеген төзедегез. Сез аны ишеттегезме, дуслар? Кемнең ишеткәне бар гәп сүзлеге турында? Барысын да ишеткәне бар. Оксанадан башка. Бар. Ә, аның да хәтта Кем ишеткәне сезгә бар. гәп дип әйтергә кушты соң аны? Гәп Гәп. түгел, гәп була. ул. Гәп, гәп Ул сүзлеге. фарсы сүзе Гафу гэ, гәп итегез. белән башлана ул. Гәп, гәп сүзлеге. Әйе, мин аны э, Кемнең булмас турыда идеясе? укыган идем, анда язганнар имештер менә белмәгән башлары белән әлбәттә. Әлбәттә. Аны г белән әйтергә мәслихәтме әллә нәрсә? Чөнки гарәп телендә ул шулай, гарәп теленнән түгел, ул г, гәп. Гәп. Әй, фарсыча. Үзбәктә бар ул, гәп кору. Гәп Сөйләшү. Гәп кору дип әйтәләр, гәп кору дип әйтмиләр бит. Гәп кору диләр. Гәп дигән татар сүзе бит инде ул. Гәп. Ә аларның гәп, алар уйлап чыгаргач. Ул бәлки сезнең сленгыгыз да ул, ул әдәби телгә дөрес. Исмаил, менә каян килеп чыкты әлеге идея һәм ничек төзедегез сез аны менә? Ул идея үзеннән үзенә килеп чыкмады. Ул Тукай заманыннан башланса, башлана дип әйтсәм, ялгыш була. Бу инде шаяру сүзе. Без көләбез. Ага, монда көлергә тиешсез. Бу безнең, беләсез инде, альтернатива татар музыкасына бик бәйле. Чөнки әйтәм бит, менә сленг үзеннән үзе килеп чыкмый. Ул ниндидер идея, идея әйләнәсендә җыела торган әйбер. Максат үзара шәһәр яшьләре арасында сөйләшү. Бу күпчелек инде шаярып барлыкка килгән нәрсә. Аның әллә нинди теге академик максатлар куелмаган анда һәм гомумән ул би академизмны яратмыйм. Кемнәр өчен эшләнгән? Ләкин минем академик белемем булгач та, мин аны анализлай алыйм, тәхлил кыла алам. Шушы күренешкә, гәп кебек күренешкә. Нур язып куй. Бу без яза башлаган чакта бу гәп сүзлеге синкретизм дәрәҗәсендә булган. Ни өчен? Чөнки анда неологизмлар, диалектизмлар, искергән сүзләр, бөтенесе шунда кергән. Мәсәлән, шул крутой сүзе кемдер текә әйткән, шунда ук кәттә кергән, шунда ук Себер диалекты куту сүзе кергән. Аннары бик күп сүзләрнең турыдан калькалаштыру ысулы белән калькалаштыруны да без хуплыйбыз, чөнки бу сүз ясалышының бер төре. Без аны калька юлы белән инглиз теленнән яки урыс теленнән тәрҗемә иттек. Мәсәлән, эквалайзер, тигезләткеч, усилитель, көчәйткеч. Микрофон кычкырткыч. Ансы инде шаяру буларак инде. Аваз баш дип әйтүчеләр дә бар. Мисалларын китерим әле шул сезнең гәп сүзлегеннән. Мин язып алдым аны. Альберт Исмаил белән Ильяс Гафаров. Көчәйткеч сүзен 94 елларда клубларда без инде кулланадыр идек. Усилитель ул көчәйткеч инде. Белмичә. Менә күрәсең, туры килгән, белмичә. Димәк, Альберт белән Ильяс нинди сихәтиннәр эчкән булганнардыр. Әмма шушындыйрак сүзлек килеп чыккан аларның. Кычкырафон, микрофон, акыргыч, колонки, колонкалар. Әйдә, син бәлки әйтеп карарсың, бәлки дуслар үзләре мәгънәсен әйтерләр. Син берсен генә әйт. Ат үтерергә. Нәрсә дип уйлыйсыз? Ат үтерергә. Ат үтерү. Бер тамчы Искәндәр ничек уйлыйсың? Бер тамчысы ат үтерә. Машина белән бәйледер бәлки. Тәмәке тартырга. Менә бит. Чингачгук, чынга очкан ук. Аның стрекозаның татарчасы. Стрекозил. Менә аны име нәкъ ул вертолет. Фырлап оча, нәкъ шулай име. Фырлавыч. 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 Монсын инде вакыт күрсәтер. Әйе. Чыннан да, дуслар, телибезме, теләмибезме, безнең телебез бай, аңа сүзләр өстәлә. Ә иң мөһиме, шулай да, Данил, безнең татар телебез асылын югалтырга тиеш түгелдер, минемчә. Әйе, мин дә шулай дип уйлыйм. Уен өчен бергә менә мин уйлаган, уйладым да шушындый шигырь юллары барлыкка килде минем. Монда тыныч кына утырган вакытта яздың әллә, Данил? Юк, аңа хәтле. Әллүки-бәллүкине сленглар телендә язса, Абдулла Тукай ничегрәк килеп чыгыр икән дип. Менә тыңлап карагыз. Клево. Заценил. Кичәбезнең кульминациясе. Заценил мин кичә бер чел җырлый. Фейк булмаган шәпски понтлы сингл. Әллүки, бәллүки. Түз алмадым. Бардым теге челга. Дидем, братан, бу сингл нинди сингл? Җавабында теге чувак миңа бу трек була диде Әллүки. Әфәрин. Мондый пычракны ишеткәнем юк әле. Мондый пычраклыкнымы? Вот син чүпләдең әле генә. Безнең бәхәсебездә күп кенә кызыклы үзегезгә мәгълүматларны туплагансыздыр, дуслар. Әмма шулай да ничек кенә карасаң да, безнең монда оптимистлар җыелгандыр. Шулай бит, Данил? Әйе, фикерләр бик күп төрле, кайвакыт каршылыклы, әмма бер нәрсә безне берләштерә, ул да булса алдагы көнгә ниндидер бер оптимизм. Нәкъ менә Алмазның футболкасындагы рәсем кебек. Безне тасвирлаганнар биредә. Беркайчан да көрәшүдән туктама дигән сүз бу. Әйе, беркайчан да көрәшүдән туктамыйк, җәмәгать. Биредә утыручылар барысы да шундыйлардандыр. Һәм бүгенге сөйләшүебезне инде бер җыр белән бетерәсе килә. Символик рәвештә. Символик рәвештә безнең официаль булмаган гимныбыз булган И туган тел белән бетерсәк, дөрес булыр иде. Шулай бит, Исмаил, ничек уйлыйсың? Оксана белән биредә бәлки импровизация ясап алырбыз. Рәхим итегез. И туган тел, И матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне Ходам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне.